Һәй, без сине көттек, килеп җиттеңме? Һәй, без инде әзер, ә син әзерме? Сәлам, дуслар! Сәлам, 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 сәләтлеләр, Руслан, сәлам. Сәлам, Чулпан. Син нигә дип кычкырасың, ул сикеренәсең, ә? Ял көне, иртә, организм әле уянмаган, син аны шок халәтенә кертәсең. Руслан, менә минем дә сиңа соравым бар. Ниһаять, яз җитте, кошлар сайрый, кояш чыга. Ниһаять, хәл керә. Менә син, менә син менә шундый халәттә. Ярар, без синең белән әле хәзер кадр артында әзрәк сөйләшербез. Ә хәзер инде сез, мин һәм Руслан дип ышанып калам. Һәм сез көтеп алган Сәләт тапшыруы башлыйбыз. Соң менә бит инде яз, кояш, кошлар, җылы. Аннан соң бит инде иң мөһиме, 2 айдан, бары 2 айдан сәләтле җәй башлана, аңладыңмы? Аңладым, аңладым. Булды. Аңладыңмы, Руслан? Әйе. Әйе, менә хәзер әйме, яңа баштан, күтәренке кәеф белән елмаеп башлыйбыз, яме? Башлыйбыз. Әйдә, 1, 2, 3. Башлыйбыз. Димәк, инде җәйгә хәзердән үк әзерләнә башларга кирәк. Әлбәттә инде. Менә мәсәлән, без сәләтле җәйгә әзерлекне күптәннән башладык. Әле менә күптән түгел генә без кабаттан Әйдәмәннәр мәктәбен уздырдык. Ой, Руслан, менә син анда булган булсаң, син инде халәттә булмаган булыр идең. Синең энергияң ташып торган булыр иде. Ник бармадың син анда? Әгәр дә Чулпан бу миңа булышса, мин әзер. Алайса, Руслан, без сине һәм дусларны Әйдәмәннәр мәктәбенә чакырабыз. Киттек! Әйдаман, әйдаман диебез. Кем соң ул әйдаман? Якын дус, остаз яисә икенче әти-әни. Һәрберебез өчен әйдаман ул үзенчәлекле шәхес. Минем өчен әйдаман ул үрнәк кеше. Һәм әлеге исемгә лаек булыр өчен син үз өстеңдә күп эш башкарырга тиешсең. Ә инде ныклы беренче адым ясар өчен әйдаманнар мәктәбе менә дигән мөмкинлек. Әйдаманнар мәктәбе Сәләт берләшмәсенең мөһим проектларының берсе. Ул җәйге профильле сменаларга әйдаманнар әзерләү өчен команда туплап, аларны ел дәвамында укытуны үз өстенә ала. Ел дәвамында әйдаманнар төрле юнәлештә эш алып баралар. Сәләтле балалар белән эшли белү, командада үзеңне күрсәтү, сәләт традицияләрен өйрәнү, принципларын белү, сәләтлеләр өчен төрле чаралар уйлап табу уздыру. Беренче әйдаманнар төркемен без әзерләдек гыйнвар аенда һәм менә безнең интенсив мәктәп узачак менә шушы җомга, шимбә көннәрендә һәм сезнең шушы катнашуыгызны шулай ук без көттек, икенче мәктәп, ниһаять, без җыелдык һәм күрештек. Шулай итеп, безнең 2023 нче елның икенче әйдаманнар мәктәбе ачык дип игълан ителә. Әйдаманнар мәктәбе сәләт өчен төп проектларның берсе. Чөнки әйдаманнар ул сәләт мохитенең булдыручы яшьләр, сәләт хәрәкәтенең иң актив өлеше. Бүген һәм иртәгә Сәләт йортында катнашучылар әйдаман булу турында барлык кирәкле мәгълүматны алачак. Кем ул әйдаман? Аның Сәләт мохитендә роле нинди? Ничек авыр педагогик очракларны чишәргә, беренче медицина ярдәмен күрсәтергә һәм башкалар. Бу мәктәпне үткәч, катнашучылар җәйге аланнарда, форумнарда катнаша ала. Проектның максаты Сәләтнең җәйге сменаларына команда туплау. Әлеге мәктәп түбәндәге мәсьәләләрне чишә. Сәләтнең һәр җәйге сменасына команда туплау, студентларга Сәләт мохитендә уңайлы шартлар тудыру. Ел ахырында республикакүләм әйдаманнар ярышы бәйгесе уздырылып, иң яхшыларны билгеләү. Менә монда минем дус кызларым да килеп җитте. Сәлам, кызлар. Зия. Ничек хәлләр? Күптән күрешмәдек, әйме? Ул да гөлхей, ул да гөлхей. Монда рәхәт, шуны белхей. Афәрин, Алсу, афәрин. Әзерләнеп килгән. Нишлисез гомумән бүген биредә? Сөйләп китегез әле. Бик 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 зур рәхмәт шундый матур җавап өчен. Бүген Әйдаманнар мәктәбендә катнашабыз. Нәрсә соң ул Әйдаманнар мәктәбе? Сине киләчәк сменаларга әзерли торган шундый курслар. Ни өчен гомумән сез Әйдаманнар мәктәбенә килергә булдыгыз? Сөйләп китегез әле. Узган елны безнең группадашыбыз Илзия бик рухланып, канатланып сәләт хәрәкәтенә кереп китте дип әйтә алам. Һәм без дә аннан үрнәк алырга булдык. Шуңа күрә быел без сәләттә. Яхшы. Мин тулаем Илгизәнең сүзләренә кушылам. Безне Сәләт дөньясына Илзия алып китте. Ул безне бик кызыксындырды ул тема белән. Һәм шунлыктан без быел әйдаманнар булырга уйладык. Минем яраткан әйдаман Азат абый иде. Мин тоже аннан горурланып, тоже әйдаман булырга уйладым. Азат абыйга сәлам бирергә можешь. Азат абый, сәлам. Ә кем соң ул әйдаман? Әйдаман ул балаларның әйдаманы. Ярдәмчесе, аларны әйдәп баручы, алга өстерәүче, аларга ярдәм итүче. Менә сезнеңчә әйдаман нинди сыйфатларга ия булырга тиеш икән? Әйдаман бик җаваплы кеше. Ул балалар өчен җавап бирә, шуңа күрә бу эшкә бик җитди карарга кирәк. Ачык булырга тиеш, ягымлы һәм бик актив. Беренчедән инде ул балаларны яратырга тиеш. Үзенең эше белән һәм балалар белән янып киеп торырга. Сәләтле җәй һәр әйдаман өчен уңышлы үтәр дип ышанып калабыз. Сәләт, яңа әйдаманнарны каршы ал! Руслан, яз ул синең өчен нинди вакыт? Чулпан, яз ул, беләсеңме? Менә бакчада эшли башлый торган, әйме? Өйләрдә өмә оештыра торган, гомумән алганда эш арта торган вакыт ул яз минем өчен. Руслан, син шундый гади инде. Синдә бит менә әз генә дә романтика хисе юк. Яз бит ул менә илһамлана торган вакыт, хисләнү чоры. Әле яз көне иҗат итәсе килә. Менә шундый вакыт бит инде ул, Руслан. Эй, Чулпан, бигрәк сокланам инде мин сез иҗат кешеләренә. Сез бит һәр вакытта да, һәр фасылның да үзенең матур ягын таба беләсез. Руслан, ә беләсеңме, мин тагын кем белән сокланам? Кем белән? Сәләткә нур булган йолдызлар белән. Кемнәр белән? Сәләткә нур булган йолдызлар. Руслан, инде күптән түгел Сәләттә Флүс Латыйфи исемендәге ачык әдәби бәйге узды. Анда иҗатка һәм сәләткә гашыйк булган бөтен җаннар җыелды. Син менә шулай торып сөйләп, хәзер мине дә кызыктырдың, Чулпан. Әлеге чара турында мин һәм тамашачыларны таныштырып узасыңдыр бит? Әлбәттә инде, ләкин мин түгел, ә Гөлназ. Карыйбыз. Әйдә. Сәлам, егетләр һәм кызлар! Сәләттә каләм тибрәтергә яратучылар өчен махсус проект бар. Ул да булса Флүс Латыйфи исемендәге Сәләткә нур булган йолдызлар ачык әдәби конкурсы. Аның җиңүчеләре инде билгеле. Әйдәгез әле, алар белән якыннанрак танышып китик. Конкурста ел саен Татарстанның район-шәһәрләреннән, Россия төбәкләреннән 200 гә якын сәләтле бала үз көчен сыный һәм Казанга бүләкләү тантанасына җыела. Башка еллар белән чагыштырганда, бу елның үзенчәлеге инде ул, балалар экскурсияләргә бардылар, әдәбият белән бәйле җирләргә. Ул да булса Татар китабы йорты һәм Шарик клубы. Узган елларда аларның бары тик Сәләт йортында гына очрашу булса, хәзер инде алар Казан шәһәренә карап та бүтән җирләрне күрделәр. Сәләт, дөресен генә әйткәндә, бик матур эшләп килә торган республикада балаларны алга алып бара торган оешмаларның берсе. Без балачакта, без яшь чакта кызганыч, менә шундый оешма булмады. Әгәр дә андый оешма булган булса, бәлки безнең арадан әле тагын әллә нинди талантлы кешеләр үсеп чыккан булыр иде. Елдан-ел барыбер менә эшләүнең нәтиҗәсе бар. Шуңа күрә дә балаларда да тырышлык сизелә һәм менә бу сәләтнең менә шушы эшләрне башкаруы, ул барыбер милләт коесына тамчы булса да су өстәп торган кебек. Минем әйтәсе килгән сүзем, талантлы, сәләтле балалар бар, аларны укыгачтын телебезгә әле яшибез икән дигән өмет белән уяна. Менә минем җавабым шушы. Остазлар өчен махсус остаханәләр, балалар өчен кызыклы очрашулар, конкурска җибәрелгән эшләргә танылган язучылардан, журналистлардан киңәшләр һәм, әлбәттә, көтеп алынган бүләкләү тантанасында үзеңнең җиңү сөенечеңне тою. Яшь язучылар әлеге элементларны барысын да сиземләргә җитеште. Үземнең исемне ишетмәгәч, бераз моңсуланган идем. Нишләп килдем инде мин монда, миңа урында булмаган дип шундый хисләр бар иде, ләкин инде аннан соң үземнең исемне ишеткәч, әлбәттә, бу хисләр югалды. Мин бик шат идем һәм катнашучыларга киңәшем мондыйрак: бәйгеләрдә катнашыгыз, әгәр дә, мәсәлән, минем сыман беренче елны катнашучы сертификаты гына аласыз икән, бер дә боекмагыз, икенче елны тагын катнашыгыз һәм инде өченче елны тагын да үзегезне камилләштереп, шулай ук гран-при алырсыз дип ышанып калам. Рәхмәт. Конкурсның атмосферасын тоярга, җиңүчеләр белән танышырга җитештек, ә хәзер инде аның эчке кухнясын якыннанрак белергә вакыт. Бүген бездә кунакта конкурсның җиңүчесе Гөлназ Әхмәдиева һәм жюри әгъзасы Чулпан Гарифуллина. Мин инде Сәләткә нур булган йолдызлар бәйгесе турында мәктәптә укыганнан ук беләм һәм инде беренче тапкыр 10 сыйныфта укыганда катнашкан идем. Бу бәйгене бик тә көтеп ала идем, шулай бигрәк тә инде менә шушы бүләкләүгә баруны, барыбер дә дусларың белән ул көнне аралашасың, яңадан күрешәсең. Һәм инде үзеңнең эшләреңә бәя ишетәсең, жюри белән чынлап та күзгә күз карап аралаша аласың. Ә син үзеңне җиңүче булырмын дип уйладыңмы? Дөресен генә әйткәндә, бик күп бәйгеләрдә, иҗади бәйгеләрдә катнашып барам һәм инде катнашкач, үзеңнең язу дәрәҗәңне әзме-күпме чамалыйсың. Һәм инде биредә мин дөресен генә әйткәндә, менә нәкъ тә драматургиядә беренче урын алырмын дип уйламаган идем. Чөнки әле бу минем гомумән, минем өчен яңа жанр һәм беренче тапкыр иҗат иттем әлеге жанрда. Шуңа күрә мин бик шатмын беренче урынга ирешүемә һәм алдагы көндә дә дәвам итермен дип уйлыйм. Менә шушы нәкъ тә драма әсәрләрен язуымны. Җиңүчеләрне нинди критерийлар буенча сайлап алалар һәм иң кыены нәрсә булды? Дөресен әйткәндә, Гөлназ, балаларга бәя бирү, менә казый ролендә утырып бәя бирү бик авыр икән ул. Без бит әле аларның исемнәрен дә белмибез, кемнәр икәнлекләрен дә белмибез. Әллә алар журналистикага барасылары килә, әллә аларның каләм чарлыйсы килә алга таба, әллә аларның бөтенләй бүтән өлкәдә һәм камилләшәсе килә. Без аларны белмибез һәм шул ягы да кыен булды. Һәм, әлбәттә, бала күңеленә бит әле каты бәрелергә дә ярамый, шул ягыннан да кыен булды. Нәрсәсе сөендерә, балалар инде публицистиканың, журналистиканың нәрсә икәнен беләләр. Әлбәттә, бар инде араларында мәктәп иншасы булган язмаларда, ансыз беркайда, аннан беркайда качып булмый, билгеле, алар мәктәптә бит инде, мәктәптә каләм чарлый, мәктәптә каләм тибрәтә, укытучылары ярдәм итә. Шуңа күрә без монысына күз йомырга тырыштык дип әйтик инде. Әмма дә ләкин яшьләре арта барган саен, олыгайган саен дип әйтик инде, тәҗрибә тупланган саен балаларның язмалары шундый камил, шундый тематик яктан төрле, менә шунысы сөендерде. Критерийларга килгәндә, билгеле, без конкурсның нигезләмәсе таләпләренә туры китерерлек язмаларны иң беренче чиратта карадык инде. Һәм шәхсән мин үзем дә теге практик журналист буларак, менә бүген хәзер басма матбугатка бирерлек язмаларга игътибар итәргә тырыштым. Текст төзелешенә, композицион яктан төзеклегенә игътибар иттем һәм шул таләпләргә туры китерерлек язмаларны сайладым. Син шулай ук үзең дә Сәләткә нур булган йолдызлар бәйгесендә катнашкан кеше, җиңү яулаган кеше. Әйт әле, башка еллар белән чагыштырганда быелгы елның үзенчәлекләре нидән гыйбарәт иде? Мин катнашкан еллар белән чагыштырып карасам, мин катнашкан елларда бәлки балалар, катнашучылар саны күбрәк булгандыр, әмма сыйфат ягы аксагандыр. Ә хәзер киресенчә, сыйфат ягыннан күзгә күренерлек үзгәрешләр бар. Быел катнашучыларга тәкъдим ителгән программа да күпкә үзенчәлеклерәк һәм кызыклырак. Миңа шәхсән килеп әйтүче балалар булды. Без менә монда бардык, без менә моны күрдек, менә болай иттек, болай иттек дип инде. Аларга бик ошаган һәм бу, әлбәттә, әлеге конкурсның бер үзенчәлеге һәм әлеге конкурсның бер уңай ягы. Яшь каләм тибрәтүчеләргә нинди теләкләр теләр идегез? Яшь каләм тибрәтүчеләргә төп теләк шул, алар каләмнәрен кулдан төшермәсеннәр иде һәм татарча фикерләп, татарча язсыннар иде. Ә моның өчен, әлбәттә, татар әдәбияты белән танышырга кирәк, газета-журналлар укырга кирәк, татар классикасын укырга кирәк. Мин менә журналистика, язучылык белән мавыккан, хыялланган балаларга бары тик туктап калмаска һәм илһам дигән нәрсәне көтеп ятмаска киңәш итәм. Әйе, әлбәттә, Чулпанның сүзләре белән мин килешәм. Һәм инде минем әйтәсем килә, чынлап та әлеге бәйгедә катнашсыннар иде. Бәлки кемнәрдер әле моңарчы ишетмәгән дә булгандыр әлеге бәйге турында. Чөнки катнашучылар, менә мин белгән дусларымнан да күбесе быел нишләптер үзләренең эшләрен җибәрмәгәннәр. Шуңа күрә икенче елларга да катнашырга һәм үзләренең көчләрен сынап карарга киңәш итәр идем. Бик зур рәхмәт шундый искиткеч теләкләрегез өчен. Чыннан да, әгәр дә сез иҗат белән янып яшисез икән, һәр вакытта да үзегезне әлеге өлкәдә сынап карарга һәм үзегез турында хәбәр итеп торырга онытмагыз. Ә безнең тапшыруыбыз алга таба дәвам итә. Безнең белән калыгыз. Карале, булар бит мине дә илһамландырып җибәрделәр, ә? Менә берәр шигырь язасы, проза укыйсы түгел, ә? Менә мәсәлән, ни, мәсәлән, анда бер барып, рухи яктан баеп, кич белән театрда спектакль карау, мәсәлән. Әйме? Значит, спектакльдән хәзер яшьләр кайсы театрларга йөриләр, ул күбрәк Камал, Тинчурин, мөгаен, Кариевка. Тукта, тукта, Руслан, тукта. Әлбәттә инде, бу театрлар искиткеч, сүз дә юк. Ләкин сәләтлеләр үзләре спектакль булдырды бит. Нәрсә әле Яшь йөрәкләр студиясе спектакль чыгардымы? Нәкъ шулай. Шәп, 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 әйбәт булган. Нәрсә карыйбыз? Ай, ну Руслан инде алай бит сөйләгәч кызык түгел. Аны бит менә барып карарга кирәк. Алай булса кызык бу. Кызык булгач, әйдә киттек алайса. Әйдә, әйдә, киттек, киттек. Ой, шундый кызык диләр аны, Руслан. Үзем дә карам. Әйдә карап Билетлар кирәкме соң анда? Билетлар, минемчә, безгә табырлар. Гали, хатыңны ничек башларга белмим. Хатлар язып хисләреңне яратам. Аңлыйсыңдыр инде, артист халкы хыялый. Үзең тәрәз төбендә утырып шәүлә булып үткән кешеләргә карап, синең шәүләңне эзлим. Синең йомшак, нәфис чәчләреңне күз алдыма китерәм. Гади, зәвыклы. Театр яктылыкка, нурга илтә. Яшь йөрәкләр театр лабораториясендә премьера. Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатларын мин дә карап кайттым. Шуңа күрә сезне дә театр дөньясына чакырам. Без Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатлар әсәреннән беренче хатны алырга булдык. Беренчедән, чөнки безнең студиягә кызлар гына йөри. Шунысы. Икенчесе, әлбәттә, Гадел Кутуйның әсәрләре күңелгә ятышлы, һәрвакыт кеше күңелендә яши. Күңелгә, кешегә якын ул. Икенчедән инде, әлбәттә, мәхәббәт темасы безнең ул һәрвакыт яши, яшәячәк. Менә шуңа күрә алырга булдык. Без тапшырылмаган хатлар әсәреннән бер эпизод күрсәтәбез. Монда инде, әлбәттә, төп роль Галия, ул безнең врач, доктор, һәм ул роль миңа калды. Ул рольне мин башкарам. Ә инде башка кызлар шул ук мине күрсәтәләр, ләкин төрле-төрле образларда. Мәсәлән, инде безнең бөтенебезгә дә билгеле, Галия Искәндәр дигән егеткә гашыйк булган. Шуңа күрә аны яраткан, ләкин аның белән бергә була алмаган. Шуңа күрә ул аңа хатлар язган, ләкин аларны тапшырмаган. Шуңа күрә инде без дә шушы әсәрдә бүгенге көндә күрсәтәбез. Мәсәлән, мин Искәндәрне сагынам. Бүтән кызлар инде аны күрсәтәләр, мәсәлән, алар Искәндәр белән очрашкан вакытлары, аннарсын Искәндәр белән танышкан вакытлары, Искәндәрне сагыналар, Искәндәр белән алар беренче күрешкәннәр, беренче үбешү моментлары. Яшь йөрәкләр театр лабораториясе үз эшен 2021 елның көзендә башлап җибәрде. Проектның төп максаты киләчәк буынга рухи һәм эстетик тәрбия бирү, яшьләрнең иҗади сәләтләрен ачыклау һәм үстерү. Лаборатория эшчәнлеге, ягъни иҗади сезон ике бүлектән тора. Сезонның беренче яртысында укучылар актерлар, режиссерлар, төрле мәдәният эшлекләре белән очраша. Ә инде сезонның икенче яртысында коллектив төрле фестивальләрдә катнаша һәм хисап спектаклен тәкъдим итә. Әлеге премьера сезонның нәтиҗәсе. Мин Галия ролен башкарам һәм без аның хатларын укыйбыз һәм шу аның хисләрен күрсәтергә тырышабыз. Бу минем беренче тапкыр һәм мин Яшьрәкләр театр лабораториясенә инде 5 ай йөрим һәм миңа бик ошый. Безнең Яшьрәкләр театр лабораториясендә беренче премьера әлеге сезоныбызда. Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатлар әсәре буенча беренче хат, беренче хат буенча инде. Дөресен әйткәндә, узган елны без комедия буенча киткән идек, ә быел инде күбрәк мәгънәгә, мәгънә буенча һәм дә инде күбрәк олылар өчен постановка ясадык. Үсеш дип уйлыйм, үсеш ноктасы. Һәм дә инде әзерлеккә килгәндә мин катнашучылар белән, режиссер Данис белән бик горурланам. Алар кыска гына вакыт эчендә шундый постановканы ясап чыктылар. Тамашачы үзешчән актерларның эшен җылы кабул итте. Әлеге күренештән соң театр лабораториясе укучылары таныклык һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Яшь йөрәкләр театр лабораториясенә алга таба да уңышлар теләп калабыз. Ох, Чулпан шәп булды, әйме? Миңа да бик ошады. Тик бераз кәеф кенә бетеп китте әле. Нәрсәсе ошамады инде тагын? Юк, ошамады түгел. Э, менә дөньяда гаделлек булмау гына ачуны китерә. Ничек инде? Э, менә, мәсәлән, сез иҗат кешеләре илһам килгән вакытта, әйме, иҗат итәсез, җырлыйсыз, биисез, әйме, шигырьләр язасыз, я бәйгеләрдә катнашасыз. Ә менә калганнарга нәрсә эшләргә? Менә, мәсәлән, минем кебек фән кешеләренә нәрсә эшләргә соң? Синең үз-үзеңне бәяләү бик яхшы эшли инде. Фән кешесе, имеш. Син хәзер э, булышмакчы буласыңмы соң яки киресенчә кимсетмәкче буласыңмы? Ярар инде, ярар, шулай ертып гына бит инде, Руслан. Ә менә кем илһам ул бары тик иҗат кешеләренә килә дип әйтәсең? Ул бит спортчыларга да килә, фән кешеләренә дә килә. Э, мәсәлән, фән кешеләре илһам килгән вакытта алар интеллектуаль уеннарда катнашалар. Алар бит ул вакытта вакытны да кызык итеп үткәрәләр, дуслар белән дә күрешәләр, шул ук вакытта белемнәрен дә арттыралар. Шәп, Шәп, э, тик Чулпан, мин ул уеннарга соңга калдым ахрысы, әйеме? Калдың шул, ләкин син бер дә борчылма. Талия күптән түгел генә анда булып кайтты, һәм ул сиңа барысын да сөйләр. Син үзеңне шунда булган кебек хис итә башларсың. Яме? Әйдә, карыйк инде тиз. Карыйбыз. Бүген сәләтлеләрнең иң интеллектуальлеләре Мирах турнирында катнаша. Язгы кубокка кем ия булыр? Что, где, когда аналогы булган Мирах клубы ел дәвамында күп төрле уеннар оештырып, йөзләгән катнашучыны үзенә җәлеп итте. Ә бүген 2022, 2023 сезонын йомгаклаучы финал турниры. Клуб появился очень давно, еще году в 2015-16, и изначально он был небольшой участник городских турниров. Приходили ребята на городские турниры, и всегда ребята из Салята садились в одном своем уголочке и, возможно, даже чуть-чуть подсказывали друг другу и помогали с ответами. А затем ребята, которые там участвовали, решили организовать свой интеллектуальный клуб, но уже в офисе проводить игры. Желающих на самом деле много, потому что мы единственный проект в Татарстане, насчет всей России не уверена, который делает интеллектуальные игры с авторскими вопросами. Все вопросы мы пишем сами, и мы проводим их абсолютно бесплатно. Бүгенге Мирах интеллектуаль клубының финалы ул әлбәттә менә безнең еллык шушы интеллектуаль клубның эшчәнлегенә нәтиҗә ясаучы бер финал. Һәм бүген без монда бик зур командаларны җыйдык. Алар инде күп уеннар дәвамында катнашып килделәр, үзләреннән баллар өстәп бардылар, полуфиналда катнаштылар. Һәм инде менә бүген монда көч сынашырга иң интеллектуаль үзләренең исемнәрен шулай казаныр өчен монда җыелдылар. Команданы һәр теләүче тәкъдим итә ала, ә теләк белдерүчеләр саны шаккатыра. Яшьләр интеллектуаль уеннар, фән белән кызыксынмый дип әйтсәләр, Мирах катнашучылары белән таныштырыгыз. Һәр команданың үз э, ниндидер фишкасы бар. Безнең нинди фишка соң? Без Акбарс. А, без Акбарс киеменнән. Әйе, ул сезгә җиңү китерерме? Әйе, китерә, конечно же. Бердәмлектә, әйе, әлбәттә. Тагын акылда, рухта һәм калганы ул инде сер. Безгә килеп белерсез. Сер, э, сер булып калсын, җиңсәләр, бәлки аннары серләрен ачырлар. Командагыз белән таныштырып китегез, исемегез ничек була? Безнең исемебез э, Рубин командасы. Болар әле генә әзерләнгәннәр иде, теге хором әйтәбез дип булып чыкмады. Ә ничек менә сез ниндидер аланны тәкъдим итәсезме или теге дуслар җыелдыгызмы? Ничек формалаштыгыз? Дуслар. Ага. Димәк, ЧГК уенын яратасыз? Яратабыз. Бик. Э, Бик яратабыз. Ә ничек әзерлек бара? Без э, бик пунктуаль килеп, э, әзерләнеп, алдан ук килеп, э, җыелышып, уйнарга әзерләнеп. Ну, менә ничек әзерләнәләр соң? Бәлки минем шулай ук уйныйсым, катнашасым киләдер, мин белмим ничек әзерләнергә. Без Бик каты ахрысы әзерлек. Әзерләнү ниндидер процессы юк, просто киләбез дә уйныйбыз. Ә киләсез дә уйныйсыз, сез димәк теге русча әйткәндә инде природный ум белән. Әйе. Менә күңелсез уен дип әйтүчеләргә нәрсә дип җавап бирерсез? Алар дип. Алар мирахта булмаганнар, ну мирахта калмаса күңелле. Мин күңелсез уеннарны күргән юк. Димәк, бу уен күңелсез диючеләргә без менә аларны әлеге уенга чакырып калабыз. Уен тәмам, җиңүчеләр билгеле. Чемпионнар исемен Изәфә командасы алды. Икенче урында Рубин, ә өченче урында Фиховое варенье командасы. Сез бу уен турында белмәү сәбәпле катнашырга өлгермәдегез икән, борчылмагыз, май аенда махсус уеннар узачак. Яңалыкларны күзәтегез. Яз чыннан да менә көч җыю, илһамлану, җәең тагын да яхшырак узсын өчен әзерләнергә менә дигән вакыт икән. Менә хәзер, Чулпан, мин синең белән тулысынча килешәм. Ә мин сәләтле мөмкинлекләр мөхите икәненә тагын бер кат инандым. Без менә бергә булганда иң моңсу кешедән дә яшәү дәрте ташып тора торган шәхес ясый алабыз. Ә менә әгәр дә сез дә минем кебек инде кышкы йокыдан уянып бетә алмагансыз икән, хәлегез җитми икән, Сәләт дулкынына кушырга тәкъдим итәбез. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Очрашканчага кадәр. Хуш-хуш! Хуш-хуш, дуслар! Һәй, без сине көттек, килеп җиттеңме? Һәй, без инде әзер, ә син әзерме?